Assalamu alaikum wa rahmatullohi va barakatuhu. Шушы мөбарәк Шәгъбан айлары Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мул булган изге айлардан булса иде һәрберебезгә. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам шушы айларны, Шәгъбан айларын күбрәк изгелекләр белән һәм бигрәк тә әһәмият биргән уразалар белән мул кылган. Хәтта хәдистә килә, Пәйгамбәрбез Рамазан аеннан соң иң күп ураза тоткан айларның берсе ул шушы Шәгъбан ае. Хәтта көннәрдән бер көнне Гайша анабыз Мөхәммәд алейһиссалату вассаламдан сораган иде: "Я Расулулла, нишләп шушы айны шул хәтле күп уразалар белән аерасың?" Пәйгамбәрбез әйтә: "Әйе, шушы Шәгъбан ае ике изге мәшһүр ай арасында калган һәм аларның нурлары белән, бәрәкәтләре белән югалган. Чөнки Раҗаб һәм Рамазан айларының изгелекләре, данлыклары бөтенесенә мәшһүр. Әмма дә ләкин Шәгъбан айларын күбесе онытып, югалтып, аның бәрәкәтен татымыйча калалар. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, шушы айны, әйе, Шәгъбан аен бигрәк тә уразалар белән камилләштереп, шушы айда кешенең гамәл дәфтәрләре Аллаһ Тәгаләгә күчә икәнлеген Пәйгамбәрбез хәбәр итә. Пәйгамбәрбез әйтә, шушы айда минем гамәл дәфтәрләрем алышынган вакытта, мин уразалы килеш гамәл дәфтәрләрен алган кебек, уразалы килеш гамәл дәфтәрләрен Аллаһ Тәгаләгә күчсә, бик күркәм һәм изге гамәл булыр дип Пәйгамбәрбез шушы айларны изгелекләр, игелекләр белән, гамәл гыйбадәтләр белән мул кылган. Хәтта хәдисләрдә килә, Раҗаб ае ул утырту ае, Шәгъбан ае ул су сибү ае. Рамазан ае исә ул уңышлар алу ае дип хәбәр ителә. Һәм шулай ук башка хәдистә әйтелә, Раҗаб ае ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мул булган ай. Һәм Шәгъбан ае ул арыну, чистарыну ае. Һәм Рамазан ае ул да инде изгелекләрне күбәйтү ае дип шулай хәбәр ителгән. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәрбез шушы айны күбрәк изгелекләр, игелекләр белән һәм бигрәк тә уразалар белән мул кылган. Уразаларыбызны күбәйткән саен, беренчедән Пәйгамбәрбезнең сөннәтенә, әйе, һәм шәфәгатенә лайыклы булабыз, Алла бирсә. Һәм икенчедән арынабыз, гөнаһлардан пакланабыз, чистарынабыз. Һәм шул ук мизгелдә без Пәйгамбәрбезнең икенче насихәтен дә онытмаска тиешбез. Пәйгамбәрбез әйтә, әйе, Шәгъбан ае бигрәк тә беренче яртысы бик мөбарәк. Икенче яртысын, әйе, бик күп уразалар белән Пәйгамбәрбез уздырмаган. Ни өчен? Чөнки тәненә, әйе, хәл кертеп, Рамазан аена хәтле бераз булса да көч җыеп, әйе, Пәйгамбәрбез тәненә җал итәргә биргән. Хәтта хәдисләрнең берсендә әйтелә, нәкъ Рамазан ае алдыннан ураза тоту, хәтта гөнаһ да булырга мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушы мөбарәк Шәгъбан айларын, изгелекләребезне, игелекләребезне күбәйтеп, Аллаһ Тәгаләнең мөбарәк Рамазан аена барып җиткәндә үк без пакланып, чистарынып, арынып, әйе, Рамазанның бөтен тәмен сизүче бәндәләр арасында булуын насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә бәхеттә, бәрәкәттә, шатлыкта, сөенештә Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган гамәлләр белән мул булган гомерләребездә яшәргә насыйп аясар әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.